Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр, күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Театр көлдерәдер, уйнатадыр, тагын үткән гомерне уйлатадыр. Күрерсең анда үз хәлең, көләрсең, көлерлек булса, булмаса, еларсың. Күрерсең тормышың нинди, җитешме, җитеш булмаса, кай җире җитешми. Төзәтерсең шуны, тәэмил итәрсең, шулай шактый белем тәксил итәрсең. Үсәр яхшылыгың, син яхшы булсаң, җылы канлы итәр ул вахши булсаң. Тигез күрә бөтен җанны театр, кирәк кыл бул, кирәксә император, мөкатдәс ул, бөек ул, гали зат ул, тәмамхыр ул вә бик киң ул, азат ул. Вә ул дәрел гылум, дәрел әдәптер, холыкларны төзәтмәккә сәбәптер. Вәләкин шарты бар. Яхшы төзелсә, әгәр химмәт агачына өзелсә, ул алма. Мөддәте тулганда пешкәч, кызаргач һәм матур булгач җитешкәч.